Аның кебекләр турында агачка жан рәдип әйтәләр. Әлеге көзгене дә безнең героебыз үз куллары белән ясаган. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Бу форсат тапшыру һәм бүген аны мин Раушния Сибатова алып барам. Бүген безнең героебыз Түбәнкамда яшәп иҗат итүче агач эшләре остасы Марсель абый Хайбуллин. Марсель абый, исәнмесез? Исәнмесез? Хәлләрегез ничек? Бик яхшы. Марсель абый, күрәм кулыгызда ниндидер детальләр менә агач фигуралар. Хәзерге вакытта нинди эш эшлисез? Менә сәгать корпусы ясарга уйлаган идем. Шунарга детальләр кисәбез, менә үз чыпчык була инде сәгатьнең. Канарейкалар инде. Ансы виноград яфраклары. Менә шулай итеп җыябыз инде сәгатьне. В основном кисәбез инде без жүкәдән или усактан. Мәсәлән, усак жүкә ләкмәде бу вакыт бу елы. Ну шундый матур инде йомшак кисергә дә яхшы. Каендан киссәң, каен каты ул, яралау, кире диләр инде дәрә. Марсель абый, сез эшләгәндә мин дә тик утырмыйм, миңа да берәр эш тапшырсагыз, бик әйбәт булыр иде. Бирәбез инде, менә бер трубкалар бар. Шуларны әзрәк шлифовать итсәң, чистартсаң, наждачка белән. Менә шуның формочкалы әзрәк ялтырый башласа, шымарса, тигезләнсә дигән кебек. Рабочий форма китерсәң. Ярар. Марсель абый, сөйләп китегез әле, гомумән, ничек кирип киттегез менә бу агач эшенә? Ничек менә агач остасы булдыгыз? Ну, агач остасы ничек булды дисәң, төбенә төшсәк, мин Карабаш авылыннан Бугыйма районында. Әти Хайбуллин Зайдулла агач остасы. Ул үзенең гомерендә 15ләп йорт салган, под замок хәзер әйткәнчә. Под ключ. Под ключ, да, под замок, под ключ инде. И эшен бетергәч, и эшен под ключ түбәләрен ясагач, идән җәйгәч, биеп җибәрә торган була. Эшем бетте, шабашка бетте дигән. Әни шулай дери. Ну мин тәпшик малай булгач, алар истә түгел инде. Анлар инде мин эшләгәндә карап торалар. Шунда я вешалка ясап куялар, я такталарын бирәләр. Күрә өйрәтәләр такталар буенча. Менә нарат, монсы чыршы, монсы шундый такта дип. Мәдәм нарат бит чыршыга ашаган инде. Нишләпсең мәдәм? Бер сәбәп, икесе бер сәбәп инде. Шаган ди, нарат ди чыршыга, нарат чыршыга караганда яхшырак ди. Чыршы ди ничек сенәле. Шырпы тулап булган ди. Нарат бигрәк опасный ди, шуның вакыттан ди. Биеләс эшләргә җайсыз ди. Аннары әйбер ясасаң, ширта ясасаң, карандаш белән кисергә кирәк бит инде. Ширта өстеннән кисмәс, ширта калырга тиеш ди. Синең ди материалың ди аннары кыска булачак ди, җитмәячәк ди. Менә шулай итеп өйрәтәләр. Әтидән калган әле бик яхшы стамескалар, полукруглый 51нче елгы стамеска. Затащить итәсең дә эшли яхшы. Алу да яхшы, ансы да менә булса да шул вакыттагы инструментлары. Инструментка молодец, инструмент булмаса эшли алмыйсың бит инде. Кайгыз миндә тотып карыйм әле. Димәк, бу сезнең әтиегездән калган менә җайланмалар инде, эшли торган әйберләр. Сезнең өчен булар бик тә кадерле ниләр инде. Памятта кала иде. Менә шулай инде. Димәк, сез менә әтиегез әйткән үгет нәсихәтләрне, киңәшләрне саклап, шуларны үтәп, менә шулай агачтан әйберләр ясыйсыз инде. Шулай бит, Марсель? Ну, алай түгел дисәң инде, әзрәк мин апа бар, выжигать итәдер әзрәк, мин өйрәнеп киттем. Аннары үзем выжигать итә башладым. Аннары пытался чеканка белән заниматься итәргә. Аның яй чыгадыр иде, но эше бик күп и материалым да табып булмый. Чекан стилистларда. Аннары агач
Менә шулай әкрен генә тол, кайда вешалка ясап, кая урындыкны балта сабысына бер кирәк сабы. Әттидән ләкмәсен дип тиз-тиз генә саплыйдыр мин аны. Әни өйрәтеп торадыр. Әйдә улым ясадый, атаң кайтса ләктерә ту дип. Саплап куясың, сизмиләрдә карыйлар. Менә шулай итеп балта тотырга өйрәнелде инде. Марсель абый, менә иң беренче ясаган эшләрегез, сез әйттегез, балта саплары дип инде. Менә өстәлдә тагын бер шундый милли орнамент бар. Монсы инде ничек, шуны да эшли башлагач, тоже бер файдага китте. Художник килгән ел агач эшләре белән маташар иде. Вывескама буенча Бу орнамент. Номерок квартирный. Күбесендә бар инде мондай номероклар. Шушындай номероклар ясадык. Аннары 8 мартка кизге ясадык резной. Аннары корзинкалар тоткалы менә шулай фанердан ясадык. Шулай итеп тянут ситеп киттем мин вообще теге сине мишләшәне профессионалга. Кисә башладык без агачтан. Иренә башладым менә бу пычакларны, ниләрне кили башладым инде үземчә. Бу шунда шин заводында инде. Шин заводында. Сменада эшегезне дә эшлисез, өстәвенә иҗат белән дә шөгыльләнгән шикелле. Сменада гомер буенча эшләнде бит инде. Сменада булгач, кайтасың йоклап алдың да тотынасың эшкә. Марсель абый, әмнә агач осталары күп түгел, алар безнең шәһәребездә дә санаулы гына. Менә сез әйттегез, Амосов, Иманбаев, Тимиргали, Мифтахов, менә ученик бар, элекке бар, тоже өйрәнеп киләдер минем ученик. Енес Халилов, вот, алда заниматься тарихом не занимается, конечно, а менә Гумер заниматься пенсия чыкты бул, бик заниматься килә. Володя да кискәли. Әмдә бу һөнәргә кемнән дә булса өйрәнеп кенә аны башкарып буламы, яисә инде менә табигый талант булырга тиешме, табигатьтән бирелгән талант булырга тиешме? Мин уйлаганча өйрәнеп була. Oyunu da öğretirler bir diyen kebek bir yerge. No, baribir de tege çiriz dima bulmasın yani. Haşu degen gerek uğraş etmişler. Tilek bile. Tilek gerek, iyi. Bu zastavить ettik finek şunu bulmuyor. Şöyle. Min şulay da böyle. Марсель абый, сөйләп китегез әле, менә нинди әйберләр ясарга туры килде сезгә, нинди иҗат эшләре. Менә бу булачак сәгать детальләре. Бу сәгать инде сезнең аның әзер вариантлары да бар, шулай бит. Без күрдек, беләбез. Менә шул сәгатьнең тарихында сөйләп китегез әле. Бу сәгать инде мондый сәгатьләрне ясый башлаганга бер 20 елдан башка, может 30-дар. Абыйның babası birinci Первая мировая войнадан Германиядан кайткан сәгать. Кайткандан анда җимерек урыннары бар. Ул вакытта мин үзе кисә башлаган инде әзер генә. Абый бер сөйләшкәндә әйтә, Марсель ди, ремонтлали бу сәгатьне ди. Монда ди сынган яфраклары булды, тегесе монсы ди. Мин алдым да, мен алып киттем җиргән савында. Ясый башладым, ясыйм да, шкурик киткәндә, кискәндә. Мынча исе чыга агачтан. Мәйтәм нишләпсең булай инде бу? Аннары да дашлы миңа, бу бит инде биринчи заманда сәгате булгач, лучина белән яшәгәндә теге сеңен биткән ниләр, төтен исләре агачка. Шуны килеп белмәгән өчен сорап, может, Володядан ансызга истәләр түгелендә. В общем, килеп алмаштырып детальләрен кайда туры китереп, марилкалар белән марит итеп ясадым. Onları indi Nurra vakitler degan gibi indi yaşakta bak. Kuhunlu garil turda yaşadım özümüzge. Bütüney polностью. İsteyinde astında yasap koydum. Kışı başlarda yasadı. Yeniden de magist tapsak tege kışı magistlerinde tege veşultuk gibi. Trilyaj yasap. İsteller mine jurnalniler yasay başladım. Материал ничек була degan gibi indi. Şu ayda bekene stянут ситеп заниматься башладык та. И бу сәгатьләргә кирдән кайттым менә 1-2 ел тому назад. Нигәдер ул миңа ошады. Әйтәм, интернетта бар появился, интернеттан карыйм да бит. Матур сәгатьләр ясыйлар. Әйтәм, мин булдыра алмыйм шул там. Мин дә ясыйм әле, шулай итеп. Анда карап. Ясый башладым сәгатьләрне. Менә тагын бер тапкыр материалга әйләнеп кайтыйк әле. Сез әйттегез, күбрәк
юке белән Әйе. ясыйм дибеме? Иң яхшысы юке дибем дибеме? Әйе, яхшы үке, шунардан яхшы кичерге. Ну, бу хотя менә юкедән башка менә элитный, красный дерево бар. Моны шиннедә случайно тапканык, анда апкайтканнары бер Агач кисәге инде. Бу агач кисәге. Менә бу идея шуның хәл бер шакмактан әйберәсен агач кисәге. Менә монсы красный дерево исемен точно Шунда белмим. авыр да име Әйе, авыр. ничектер. Менә мисалы менә груша, агач грушаны сындырган бакчада җил белән. Грушадан алып ясадым инде монсын. Курительный трубкалар. Булар барысы да менә теге куллана торган әйберләр. Бу теге декоратив гына түгел, Да, действующий. Марсель абый, бу безнең әзер элементлары бар булачак сәгатьнең имеш сез Әйе. инде аларны әзерләп куйганыгыз. Әйдәгез Марсель абый тамашачыларыбызга күрсәтик инде безнең сәгатьнең детальләре алдан ук инде әзерләнеп куелган. Сезнең барысы да име? Әйе. Нәрсәләр бар, күрсәтеп китик әле. Гомумән сәгать ничек ясала дип. Ясалады. Менә шушындыйдан чыга инде шушындыйлар. Кая күрсәтегез әле? Менә күрсәтик әле. Менә шушылай, менә. И аннары әкрен генә җыясың инде. Монда икенче кышы. Димәк, менә кадак-кадакларга кирәк име? Ада клейга утыртам да. Ниме була теге в основном тизрәк нитергә дип шулай направляющийлар ясап куйдым инде. Менә шулай дип клейга утыртсак, хәзер инде утыртмабыз. Менә шулай җыеп. Монсы яфраклар име? Әйе, монсы виноградный яфраклар монда. Бу нинди кош? Марсель абый. Канарикадыр инде, шулай дип уйлыйм. Сәгате әле юк име теге? Сәгате юк, ансына отдельно куябыз. Ансыз иң соңыннан куялар. Әйе. Марсель абый, димәк, әлбәттә тапшыру кысаларында гына бу сәгатьне ясап булмый. Бер атна вакыт кирәк дидегез, име? Бер атна китә, бер сәгатькә шулай бара. Димәк, агач эше зур сабырлыкны да таләп итә. Видә, сабырлык кирәк. Менә әле мин монда трубканы гына ышкып утырганда, менә пешираны биттем, әле өстәвенә пеширагыш тәйме әзрәк. Менә бу теге сәгатьләрнең рабочий варианты. Ясап бетергәч, циферблат куйгач, механизм куйгач, менә шушындый була инде ул. Без басып торган балконда сез аны бар җирендә үзегез ясагансыз. Балконда обшивать иттем инде үзем, шкафын үзем ясадым, антыякта, буякта да шкафын ясадым. Вагонка белән эшләттек. Монда утларын үзем куйдым инде. Кешегә обращаться итсәм бит ул, во-первых, акча, во-вторых, аны хәллек акча алмыйсың. Анда инде менә тайниклар ясап куйдык. Для удобства. Банкалар, куя торганны. Монда берәү генә түгел, алар монда 4 белән ди. Тайниклар. Бу бас кебек инде. Бас кебек, буш банкаларны куярга, суык сабаларны куярга. Марсель абый, үзегезнең өегезгә, менә шушындый остаханәгезгә чакырып, агач эшенең нишкәлекләрен күрсәткәнегез өчен бик зур рәхмәт сезгә. Ярый, бик яхшы. Мин инде телим һәрбер кешегә, һәрбер кешегә түгел, менә хәзер яшьләр күбесе һөнәрләре юк. Заниматься итмиләр берәй белән дә. Өйрәнеп була бит. Желание булсын, белмәгән интернеттан карап эшләгез. Крайний случай инде bir kişiye de отказ yok bizimle, kaysa bir kişisi de nişek kerek saklarlar. Eyde öğretemiz. Желание гына булсын, диванда ятуу бик начар эбир. Киши, мужик киши, жигит киши, жиди хунер билерге тийиш. 70 тишле хунер болорго тийиш. Сону 70-нин 50-син öğrenigиz. То сен жигит боласың. Мен Үлеміндегі әрбір ират қазақ қағудан башқа тағын да бик көп әйбір шерілер тейіш. Изен де жай, балконыңа да қазақла, абойыңа да ябіштір, бақшаңа да ішле, мәне шылай болар тейіш.
Марсель абый, шушы эшегез, яратып башкарган эшегез сезне күп еллар сөендерсен. Рәхмәт, амин.